Yük көтәрү машиналары бейіп кенә калмый, эштә дә алыштыргысыз булуларын күрсәтә. Руль артында утыручылардан шулай ук төгәллек таләп ителә. Бу зур складта хәзер 250 яңа эш урыны булдырылган. Тут ничего сложного нет. Бер өйрәнгәч әллә ни авырлыгы юк, бу эшне тырышлыгы булган һәркем башкара ала. Әлеге складның мәйданы 17 мең квадрат метр. Бирдә меңләгән тонна азык-төлек саклана. Кайберләрен әлеге техника ярдәмендә хәтта 11 метрга кадәр күтәрәләр. Үзәкне ачу тантанасына килгән Алексей Песошин җирле җитештерүчеләр продукциясе белән таныша. Алабуга ите Агросила, Татспирт пром кебек предприятиеләрнең товарды әлеге үзәк аркылы сәүдә нукталарына китәргә тиеш. Тогда у вас все получится. Да. Это комментирует. Әлеге үзәк төзелешенә 1 миллиард сум инвестицияны Ромикс Кубань компаниясе кертә. Моны шәһәрләргә ярдәм фондыннан 2016 елдан 900 миллион сум бүленгән. Татарстанда үз өлешен өсти. Гомумән безнең республика шундый товар кертү һәм саклау өчен зур мәйданнар булдыруга йөз тута. Бу атнада беренчесе Яшел үзәндә ачылган иде. Я уверен, что реализация этих проектов даст дополнительный импульс сотрудничеству с предприятиями республики. Татарстан республика мәнфәгатьләре өчен эшләүче инвесторлар өчен ачык. Зур кибет челтәрләре моны даими тоеп яши. Үзләре дә хезмәттәшлеккә әзер. Местные производители Җирле җитештерүчеләрнең ит, сөт ризыклары безнең кибетләрдә 30%-ны тәшкил итә. Бу бик мөһим, чөнки сату ноктасына тизрәк килеп җитә һәм сыйфаты да яхшы була. Әлеге үзәктән Татарстан һәм якын тирә районнардагы 600 сәүдә нуктасына азык-төлек озатылачак. Ихтыяҗ булган очракта аларны тагын төзү планлаштырыла. Алабуга районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Казан юллары